Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, biz Ramazan ayı dərslləri davam etəbiz. Həmənə bugünkü dərsdə biz söyləşirbiz. Ramazan ayı Allah yoluna çağırу üçün big zor fürsət. Ramazan şəhru da'va deb atalayındı. Ramazan ayı da'vatga zor fürsət degan tema bular. Менә һәрбер мусульман бит инде ул үзенә теләгәнне кардәшенә теләргә тиеш. Шулай бит. Әгәр дә син инде Аллаһка иман китереп, игелекле изге гамәлләр кыласың икән, һәм шуның белән күңел тынычлыгы табып, бәхеттә, сәгадәтле тормыш кичерәсең икән, син шушы бәхетне, шушы күңел тынычлыгын диек, шушы рәхәтлекне калганнарга да теләргә тиешсең. Чөнки без менә альхамдулилла нинди генә проблемага юлыкмасак, менә дөньяда да нинди генә фитнә булмасын, безгә тынычлыкта калырга нәрсә ярдәм итә? Иман ярдәм итә. Шулай бит? Шушы намаз укулар, ураза тотулар, шушы гомрә кылулар, садака бирүләр бөтенесе җыелып безгә күңелебездә тынычлык урнаштыра. Шулай бит? Менә карыйсың кем менә иманда түгел, кем диндә түгел, анда күңелендә төшенкелек бар, анда кайгыру бар, нишләрбез икән, кая барырбыз икән. Ә менә мөмин мусульманда андый кайгыру юк. Чөнки ул белә, барысы да Аллаһтан. Ахыр чиктә барыр Аллаһка кайтачакбыз. Бөтен тормыш Аллаһның тәкъдире буенча бара. Ә менә шушы иманны, шушы изге гамәлләр кылуны, намаз укуны, ураза тотуны, хаҗ кылуларны һәм башка төрле игелекле гамәлләрне без нишләргә тиешбез? Иң беренче гаиләбезгә, туганнарыбызга, күршеләребезгә, дусларыбызга да ирештерү безнең өстебездә зур бурыч булып тора. Һәм менә Рамазан ае бигрәк тә менә якыннарыбызны, туганнарыбызны шушы хаклыкка, иманга чакырыр өчен зур форсат. Ни өчен? Чөнки без алдагы дәресләрдә әйткәнек, кеше менә шушы ураза тотканда аның фикере сафлана. Чистарына, ул уйлый башлый, фикерлей башлый. Һәм менә күрәбез безнең туганнар арасында да, теге намаз укымаса да, җомгага йөрмәсәләр дә, алар ураза тоталар. Шулай бит? Әгәр дә ул ураза тота икән, димәк, анда ниндидер булса хәерлелек бар. Ул бәрабәр ышана. Намаз укымаса да, ул бит инде Аллаһның әмере дип тота. Әйе, бардыр бәлки арасында диета кебек, теге фигура нәзрәк матур әйтим, артык килограммнарны киметим дип тотучылар да бардыр. Әмма күбесе бәрабәр күңелләрендә иман чыткысы бар. Әз булса да. Һәм менә безгә бик зур форсат шушы вакытта, бигрәк тә шайтаннар богаулаган вакытта имә вәсвәсә кылучы булмаганда шушы кардәшләребезгә, шушы туганнарыбызга, дусларыбызга иман турында, намаз турында сөйләү безнең өстебездә бурыч булып тора. Чөнки менә бик зур сүрә бар, кыска гына сүрә булса да тирән мәгънәгә ия. Без кичә менә әйткән идек бит, бәхеттә яшәр өчен ике гамәл шарт дидек. Иман һәм изге гамәл дидек, шулайбы? Менә бүген тагы 3нче һәм 4нче шартын алырбыз. Кеше менә бәхеттә, шатлыкта, хәсрәткә юлыкмыйча, күңел төшенкелеккә бирелмичә яшисе килсә, аның ул 4 кагыйдәне тормышында кулланырга тиеш. Беренчесе инде без әйттек, нәрсә дидек кичә? Иман дидек. Чөнки Аллаһ Субханаһу Тәала нәрсә диде? Иман китергән хатын-кызларма, ир-атларма изге гамәлләр кылса да, безгә иң яхшы тормышта яшәтәчәкбез диде. Шулай бит? Һәм менә шушы иң беренче иман дидек. Иман булсын өчен безгә нәрсә кирәк? Гыйлем кирәк. Чөнки коры намаз укып кына алга китеп булмый. Иманны куәтләр өчен, тақвалыкны арттырыр өчен, изге гамәлләребезне арттырыр өчен, хәлалны харамнан айырыр өчен, нәрсә ул саваплы гамәл, нәрсә ул гынаһлы гамәл, ничек итеп дөрес итеп гыйбадәтне кылыр өчен гыйлем кирәк. Гомумән, ничек иман китерергә, нәрсәләргә ышанырга иман кирәк. Шуңа күрә галимнәр әйтте, менә бу беренче урынга куйды, гыйлем диде. Иман, гыйлем гел бергә була диде. Һәм иман белән гыйлемнән соң икенче булырга тиеш безнең игелекле изге гамәлләр. Менә мусульман кешесе ул ышана икән Аллаһ Субханаһу Тәгаләгә, гыйлем ала икән, шушы иманын ул расларга тиеш нәрсә белән?
изге хәерле гамәлләр белән. Һәм өченчесе инде, менә бүгенге тема, ул шушы хәерлелекне калганнарга да өндәргә тиеш. Калганнарны да чакырырга тиеш. Һәм дүртенчесе инде шушы юлда сабыр булырга тиеш. Моңа дәлил булып тора, һәрберегездә яттан белгән сүрә Аср сүрәсе, шулай бит? Алла Субхану Тааля әйтә: "Вал аср" ди. Вакыт белән ант итәм ди. Иннал инсана лафи хуср ди. Дөрслектә кеше ди зур югалтуда, хәсрәттә ди. Кемнәрдән башка ди? Ягъни кеше бәхетсезлектә ди. Илля дә мәгәр кемнәрдән башка? Илләлләзина аману. Әгәр дә кеше иман китерә икән ди, ягъни гыйлем ала шушы иман турында, ва амилус салихат, изге гамәлләр кылса ди, ва тавасау бил хак, һәм калганнарны да шушы хаклыкка, иманга өндәсә ди, ва тавасау бис сабр ди, һәм шушы юлда сабыр булса ди. Әгәр дә кеше шушы дүрт сыйфатны үзендә булдыра икән, ул бәхеттә булачак. Ул хәсрәттә булмаячак. Һәм менә калган аятларны карасак, ни өчен кеше калган туганнарын, дусларын менә шушы иманга, намазга, уразага чакырырга тиеш? Иң хәерле сүз ди Алла Субхану ва Тааля кешеләрне иманга өндәгән сүзләр ди. Менә безнең күпме туганнар бар, шулаймы? Күпме дуслар бар. Кайберсе ышанам ди, әмма намаз укымый. Кайберсе гомумән әле ышанудан да ерак, шулаймы? Безнең истә бурыч менә аларга хикмәт белән аңлату. Чөнки менә шушы кешене нәрсәгәдер булса берәр хәерле гамәлгә өндәү, иманга чакыру, иманда булып та ниндидер гыйбадәтен арттыруга өйрәтү, аңлату, бу иң хәерле Аллаһы Тааля яраткан сүзләрнең берсе. Моңа дәлил булып тора Фуссилат сүрәсенең 33-нче аяты: "Ва ман ахсана каула мимман да'a иля Аллаһ ва амила салихан ва кала иннани минал муслимин" ди. Нәрсә ди? Иң хәерле сүзләр ди. Алла Субхану Тааля монда сорау биреп әйтә: "Иң хәерле сүзләр түгелмени?" ди. Ахсана каула ди. Минем динемә чакырган сүзләр ди. Ягъни Алла Субхану Тааля сорау биреп әйтә: "Иң хәерле сүзләр минем динемә чакырган сүзләр түгелмени?" ди. Һәм раслый, менә шушы иң хәерле сүзләр ди, минем динемә чакырган һәм изге гамәлләр кылып, мин мусульман дип әйткән сүзләр ди, иң хәерле сүзләр булып тора ди. Шуңа күрә кеше берәр мәҗлестә икән, берәр кардәше белән сөйләшә икән, әгәр дә ул кардәшен, туганын шушы иманга өнди икән, яки берәр гыйбадәт өйрәтә икән, яки диндә аңлау бирә икән, берәр хөкемнәрне өйрәтә икән, бу сөйләшүнең иң хәерле сүзләрнең берсе булып тора. Һәм менә бездә шушындый хәзер мөбарәк җирдә, әгәр дә күбрәк шушы изгелек кыласыбыз килсә, һәрберебез бит ниндидер булса аят белән, хадис белән, ниндидер хөкемнәр белән кардәшеңә шуны өйрәттең икән, син иң хәерле сүзләрне сөйләүчеләрдән буласың. Чөнки менә Коръәнгә кайтсак, бик күп аятларында Алла Субхану ва Тааля шушы дингә өндәргә куша, чакырырга куша. Әмер итә. Һәм шушы әмер иткәндә дә өйрәтә, ничек итеп кешеләрне әле дөрес итеп шушы ислам диненә, иманга өндәргә. Мәсәлән, Нахл сүрәсенең 125-нче аятын алсак, уд'у, ягъни чакырды, өнди. Нәрсәгә? Иля сабили раббик, Аллаһның юлына ди. Аллаһның юлына чакырды, әмер итә. Ягъни һәрбер мусульманның өстендә бурыч булып тора, иманга чакыру, изге гамәлләргә кылырга чакыру, калган дусларыбызны, кардәшләребезне, туганнарыбызны. Һәм ничек ди? Бил хикмә ди. Хикмәт белән ди. Ягъни, бу бик мөһим әйбер, кешене иманга чакырганда, намазга бастырганда, ураза торганда дигәндә хикмәт кирәк, мудрость. Чөнки һәр кешенең восприятиесе дигән аңлау дәрәҗәсе төрле. Кемдер әле яңа гына намазга баскан, әле ул аңлап бетермәскә мөмкин кайбер мәсьәләләрне. Кайбер инде күптән диндә, инде аның теге гыйлеме дә бар, иманы да ныгыган. Аңа инде икенче төрле подход кирәк. Чөнки галимнәр әйтә бит, менә
һәр кешегә дәгъват кылганда, ислам динен аңлатканда индивидуальный подход булырга тиеш ди. Бөтен кешегә бер төрле сөйләү, аңлату ысулы булырга тиеш түгел ди. Чөнки галимнәр әйтте, менә сөйләүнең ди 4 шарты бар дәгъват кылуның. Беренчесе гыйлем ди. Син нәрсәгә чакырасың? Әгәр дә син иман турында сөйлисең икән, син иман турында гыйлемең булырга тиеш. Икенчесе, әгәр дә син намазга чакырасың икән, син намаз турында гыйлем булырга тиеш. Хаҗ турында сөйлисең икән, син хаҗ турында гыйлемең булырга тиеш. Ураза турында сөйлисең икән, ураза турында гыйлемең булырга тиеш. Беренчесе гыйлем ди. Менә нәрсәгә чакырасың, синең гыйлемең булырга тиеш. Икенчесе ихласлык. Ягъни шушы дәгъваттың өндәвен сине Аллаһ өчен булырга тиеш. Үзең өчен түгел. Кайбер вакытта кеше менә үзен танытасы килә, үзен үстерәсе килә, менә мин нинди яхшы вагачы, мин нинди яхшы чакыручы, мактасыннар дип, аның исемен күтәрсеннәр дип. Бу инде ниятебезне буза, һәм безнең дәгъватыбыз ихлас булмый. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля каршында без иң хәерле сүз сөйләүчеләрдән булмыйбыз. Чөнки без үзебезгә чакыручылардан булабыз. Һәм өченчесе, менә шушы аятта килгәнчә хикмәт диде. Мудрость. Нәрсә дигән сүз? Мудрость, хикмәт. Кайбер вакытта йомшак кабул итәргә яраткан кешегә йомшак итеп сөйләргә кирәк. Катылыкны яраткан кешегә катырак әйтергә кирәк. Чөнки бармы, кайбер кешенең холкы каты. Ул йомшак әйткәнне аңламый. Аңа киресенчә әйбәтләр бәреп каты әйткәнне ярата. Кайбер кеше киресенчә ул алай кабул итми, аңа йомшак кына, матур гына аңлатырга кирәк. Кайбер кешегә төрле мисаллар белән аңлатырга кирәк. Кайбер кешегә аят хадистә әйтү җитә, кабул итә уланы. Шуңа хикмәт кирәк. Һәм дүртенчесе шарт куйдылар, нәрсә диде? Һәр кешенең шушы хәлен белү. Ягъни, нәрсә дигән сүз? Бу кеше шушы гыйлемгә әзерме? Сен кеше намазга яңа гына басты, мәсәлән, ул әйтик, сигарет тарта ди, тәмәке тарта ди. Әле яңа гына менә ураза тота башлады ди, анда ифтардан соң тәмәке тарта, яки мәчеткә йөри башлады ди. Галимнәр әйтә, сиңа кирәкми ди, иң беренче тәмәкене ташлады. Юк, син башта ди сөйләргә тиешсең ди ул кешегә Аллаһы Тәгалә турында, аның дине турында, аның ниъмәтләре турында. Һәм вакыты җиткәч ул үзе сораячак ди. Яки кайбер кеше дингә тартыла башлады, иманга килә, кәсебе харам ди. Харам кәсеп белән шөгыльләнә ди. Анда банкта эшли диме, анда яки бүтән риба структураларында эшли диме. Бу яңа гына менә 1-2 көн генә мәчеткә килде, намазга башты, сиңа китереп әйтәсе икән, синең кәсебең харам, син дөрес түгел. Бу кеше инде нәрсә каршында киртә булачак. Дингә каршы русча әйтсәк, отвращение, теге нәфрәт тә туырга мөмкин. Шуңа күрә галимнәр әйтә, син башта мөһимрәк әйберне аңлатырга тиешсең ди. Чөнки иң мөһим әйбер, ул иң беренче нәрсә ул иман, ул таухид. Аллаһка гыйбадәт кылу. Аңлат, менә Аллаһ та күпме ниъмәт биргән. Аллаһ Субханаһу ва Тааля менә сәламәтлек биргән, йөри торган аяк биргән, күрә торган күз биргән, ашарга ризыгын биргән, эчә торган суын биргән. Шуның өчен без аңа буйсынырга тиешбез, намаз укырга тиешбез, ураза торырга тиешбез. Һәм шулай сөйләнә, ул үзе килеп сораячак. Менә мин шундый җирдә эшлим, дөресме икән соң дип. Шуңа күрә галимнәр әйтә, менә кешенең гыйлем дәрәҗәсенә карап, ул ничә ел анда исламда, шуңа карап кына әле син җайлап кына сайларга тиешсең вагазларыңны, аятларыңны. Резко кисеп ату дөрес түгел. Менә кайбер кардәшләр зарлана, менә әтияне анда каршы чыга дип, кабул итми дип, туганнар дип. Чөнки менә үзебез дә шул юлдан үттек. Кеше исламга килгәч, ул йомшарасы урынына катылана башлый. Кайта да бу харам, бу ярамый, теге ярамый, һәм нишли башлый? Әтияне туганнары моннан ниндидер теге һаман ярамый торган гына нәфрәтле бер кешене күрә башлый. Әгәр дә без яхшы якка үзгәрсәк, елмаеп торсак, әтияниләре безгә, шушы туганнарыбызга матур сүзләр әйтсәк, аларга
игътибарыбызны арттырсак, бүләкләр бирсәк, һәм хәерле сүзләр генә әйтеп, аларны менә дәгъватласак, күп вакытта нишләр иде? Алар шушы ислам динен яратырлар иде. Менә бер мисал китерәсе килә. Пәйгамбер саллаллаһу белән шундый бер вакыйга була. Пәйгамбер саллаллаһу бер бәдәвигә әҗәте була. Һәм бу бәдәви көннән бер көнне Пәйгамбер саллаллаһу янына килә дә, Пәйгамбер саллаллаһуның шушы муеныннан тотып инде, күлмәгеннән каты итеп тотып ала. Хәтта әйтәләр, шушы хәдисне риваять кылучылар, аның шушы муен кырыенда кызыл бик каты изе калады. Шуңа каты итеп кысып ала ди, һәм әйтә ди: "Я Мухаммад ди, кайтар миңа әҗәтемне ди." Умар радиллаһу анһу кырыйда тора инде ул, беләбез гадәттәгечә инде кылыч чыгара. Шулай бит, шундый дин өчен инде, ислам өчен, Пәйгамбер саллаллаһу өчен бик кеше була инде, яклаучы, шундый саклаучы. Пәйгамбер саллаллаһу нишле елмая гына бу кешегә. Уйлап кына карагыз, нинди даъват, нинди хикмәт, шулаймы? Елмая гына. Я Умарды ашыкмады, ул үз хакын сорый ди. Ягъни ул хаксызга нитмиди, таләп итмиди. Ул үз хакын сорый ди. Русча әйтсәк, имеет право. Кайтарыгыз әҗәтен ди, һәм өстәп бүләк бирегез ди. Шушы бәдәвигә. Бәдәви моны ычкындыра. Ничек инде ди? Бүләк бирегез ди. Һәм бу гаҗәпләнә. Мин ди, менә ничә ел яшим инде ди, мондый мөнәсәбәт үземә карата күргәнем юк иде ди. Мин сиңа ди дурфалык белән килдем ди, катылык белән ди, грубость белән ди, сине авырттырдым ди, тотып алдым ди, ачудан ди, әҗәтне кайтармаган өчен ди. Син миңа елмайдың ди. Һәм нәрсә дидең ди? Матур гына ди, мөлаим йөз белән ди, әҗәтне кайтарыгыз дидең ди. Әле шуңа өстәп нәрсә ди? Бүләк тә бирергә куштың. Без беләбез, Пәйгамбер саллаллаһу сөннәте булып тора, без әҗәткә алдык икән берәр кешедән. Әҗәтне кайтарганда өстәп бүләк бирү, ул сөннәт хәерле гамәлләрдән булып тора. Бу рибага керми. Чөнки кеше шарт итеп куймады икән, мәсәлән, 10 мең алды әҗәткә, һәм теге шарт итеп куймады икән, 11 мең кайтар дип, әҗәтне кайтарганда берәр бүләк бирәбез, яки өстәп бирәбез. Үзебездән шарт куймаса, бу рибадан түгел, бу сөннәт булып тора. Әҗәтне иң яхшы, наилучшим образом кайтару, иң яхшы юл белән кайтару, өстәп бүләкләр бирү, бу сөннәт булып тора. Әгәр дә кеше шарт итеп куймаган булса, мин сиңа бирәм, әмма бүләк итеп берәр нәрсә өстәрсең. Ул вакытта рибага керә ул. Әмма шарт итеп куймаса, рибага керми. Һәм бу бәдәви нәрсә ди? Мин хаклыкта инандым ди, син чын расул икәнен ди. Чөнки мондый муамәлә кылган кеше моңарчы булмады ди. Моны бары тик чынлап торып, расуллар гына чынлап торып, шундый зур әхлакка ия булган кешеләр генә эшли ала дип, мин сиңа шаһидлек китерәм дип, ашһаду ан ла илаха илляллаһ ва ашһаду анна Мухаммад расулуллаһ дип, кем мусульманга әйләнә. Ягъни, менә бу даъват юлында күрәбезме? Үрнәк җитте. Кызганыч бүгенге көндә менә безгә шушындый үрнәк җитми. Без катыбыз, әйткән сүзебездә тормыйбыз. Мусульманнар арасында әҗәткә алалар, кайтармыйлар, килешүләрне үтәмиләр. Шуның белән без динебезгә карата нәрсә? Каршы фикер тудырабыз. Менә сөйләгән сүзләргә караганда, менә шушындый үрнәк мисал булу, ул күпкә тәэсир итә кешегә, шушы ислам диненә килергә. Әгәр дә без менә намазда булган, Аллаһка ышанган кешеләр эшебездә, гаиләбездә, сәфәребездә үрнәк була алабыз икән, муамәләдә йомшаклык белән, сабырлык белән, безнең үрнәккә карап, кешеләр яхшы якка үзгәрер иде. Хәтта сүздә сөйлисе булмас иде. Шуңа күрә менә бу кешегә дәгъват кылганда, динне аңлатканда хикмәт кирәк. Һәм нәрсә ди? Вал мауизати хасана. Нәрсә ди? Хәерле вагаз ди. Ягъни беренчесе хикмәт, икенчесе хәерле, матур, күркәм вагаз ди.
Аллаһ юлына ничек чакырырга кирәк ди Аллаһ Субханаһу Нахл сүрәсендә? Шушы кешенең хәленә кереп, хикмәт белән, мудрость белән һәм яхшы күркәм вагаз белән. Һәм нәрсәди, әгәр дә инде диалогка, спорга китәсе булса ди, ваҗадилһум биллати һи әхсан ди. Әгәр дә инде бәхәскә кергә туры килсә ди, гадәттә бит инде аңлатканда гел сүзгә китә. Шулай бит, миңа бабай булай дигәне, миңа апай булай дигәне, мин шулай дип ишеткәнем, мин булай дип укыганым, син тегеләй дип әйтәсең, ягъни кайбер вакыт спорга китә. Шушы спор вакытында да Аллаһ Субханаһу ва тааля әмер итә: "Ваҗадилһум биллати һи әхсан". Иң яхшы юл белән нәрсә ди? Шушы диалогны алып барды. Әңгәмәне алып барды. Ягъни кычкырышмады, акырышмады, матур гына. Менә шушы Аллаһ Субханаһу ва тааля Нахл сүрәсендә безгә өйрәтте ничек итеп шушы иманга, исламга, динебезгә чакырырга. Хикмәт белән, күркәм вагаз белән һәм диалогка, бәхәскә, әңгәмәгә кергәндә дә ничек итеп шушы әдәпләрне кулланып, кычкырмыйча, лишнеска күчмисә, син шундый, син тегеләй дип, менә шушы гыйльми рамкаларны да гына кулланып. Һәм Аллаһ Субханаһу ва тааля Имран сүрәсендә дә әйтә, 110-нчы аятында: "Кунтум хайра умматин ухриджа лин-наси та'муруна бил-ма'руфи ва танхауна 'анил мункар". Сез дә иң хайырлы уммәтләрдән булдыгыз ди. Ни өчен ди? Яхшылыкка өндәгән өчен ди, һәм начарлыктан тыйган өчен ди. Ягъни дәгъват ул яхшылыкка өндәү, намазга чакыру, туганлык җепләрен ныгыту, факир мискиннәргә булышу. Шулай бит ислам дине чакыра яхшылыкка, хәерлелеккә. Һәм нәрсә ди? Ва танхауна 'анил мункар. Һәм начарлыктан тыю. Һәм ислам дине һәм без кешеләрне тыябыз нәрсәләрдән? Бузык гамәлләрдән, ялганнан, гайбәттән, алдалаудан, риба ашаудан, риба бирүдән, кичкенәләрне кыерсытудан һәм башка начар гамәлләрдән. Һәм Мәйдә сүрәсенең 67-нче аятында Аллаһ Субханаһу ва тааля әйтә: "Балли ма унзила илайка мин раббик". Раббыңнан ирештергән аятны ди, ирештирде. Менә монда тагын әйтә Аллаһ Субханаһу ва тааля: "Без менә нинди аят беләбез, нинди сүрә беләбез, аның мәгънәләрен беләбез икән, без аларны туганнарыбызга сөйләргә безнең өчен бурыч булып тора". Чөнки Аллаһ Субханаһу ва тааля әмер итә. Галимнәр әйтә, усул фикъта шундый кагыйдә, әгәр дә берәр әмер килде икән аятта, ул ваҗиб, фарыз хөкеменә менә ди. Шуңа күрә һәрбер мусульманның өстендә бурыч булып тора, менә үзенең белгәнен калганнарга сөйләү. Һәм бу аятны ныгыта торган хадис та бар. Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте: "Балли анни валау ая". Миннән дип бер аят булса да ирештер ди. Шуңа күрә менә без беләбез, Фатиха сүрәсен барыбыз да белә, Зарiyat сүрәсенең 56-нчы аятын барыбыз да белә: "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун". Мин кешеләрне һәм җиннәрне бары тик миңа гыйбадат кылсыннар өчен барлыкка китердем ди. Менә шушы белгән аятларны, кул хуаллаһны беләбез, шулай бит, беләбез без аның мәгънәләрен дә. Без шушы аятларның мәгънәсен белмәгән, аңламаган кешеләргә ирештерү безнең бурыч булып тора. Хәтта Аллаһ Субханаһу ва тааля әйтә, кайбер вакытта, кайбер мәҗлестә, кайбер кешеләр белән булганда ди, белгән гыйлемне дә ди, яңадан кабатлау, аңлату хәерлелек ди. Яхшы гамәлләрдән булып тора ди. Ва заккир фа инна зикра танфаул муъминин ди. Исләренә төшер ди, ягъни белгән әйберне. Чөнки исләренә төшерү, кабатлау ди, мөэмин мусульманнарга ди файда китерә ди. Кайбер әйберләр, ураза турында бит ел сайын сөйлибез, шулай бит. Намаз турында да сирәк-мирәк сөйләнелә, закат турында, хаҗ турында. Без аны ишеткән дә бар, укыган да бар. Әмма гел кабатлап тору, ул тагын да шушы мәгълүматны истә калдырырга ярдәм итә. Онытканбыз икән, искә төшеп, гамәл кылырга да этәрә. Менә шуңа да мәҗлестә булдык икән, кардәшләр белән җыелдык икән, белгән әйберне булса да,
сөйләргә, аңлатырга кирәк. Чөнки шушы сүзләрне сөйләүдә, шушы аятларны зикр итүдә нәрсә бар? Аллаһның ризалыгы бар. Һәм тагын бер фазиләте менә шушы аятларны сөйләгәндә яки хадисларны. Бу бит инде вахый, шулай бит. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтте, кемдә бигрәк тә менә шушындый намаз укыла торган җирләрдә, Аллаһның йортында да җыелып Аллаһның китабын укыйлар икән, искә төшерәләр икән, өйрәнәләр икән ди. Нинди фазилат? Аллаһ Тәала күңелләренә тынычлык иңдерә ди. Фәрештәләр канатлары белән аларны каплап алыр ди. Ва закара фиман инда. Һәм Аллаһ каршында фәрештәләр шушы кешеләрне мактап торыр ди. Эй Раббым, бер Аллаһ, шушы йортыңа алар җыелдылар. Синең сүзеңне өйрәнәләр, сине зикр итәләр. Аларны гафу итсәң иде, ярлыкласаң, фәрештәләр Аллаһ каршында мактап торырлар ди. Менә күрәбезме, Аллаһ Тәгалә турында сөйләү, Аллаһны өйрәнү ул күпме әҗергә лаек. Менә мәҗлестә булганда да кызганычка каршы без күбрәк сөйләшәбез дөнья мәсьәләләр. Шулай бит инде. Машина турында да, сәяхәт турында, тегесе, монсы. Но, ансы да кирәк. Әмма күңелгә ул андый ләззәт бирми Аллаһ турында сөйләгәнгә караганда. Менә һәммәдә утырабыз, шушы аятларны укыйбыз, хадисларны, рәхәтлек бар, күңел тынычлыгы бар. Шулай бит, ләззәт алабыз. Әле шул ләззәт алуга караганда, әле Аллаһ Тәгалә нишли? Күпме савап бирә. Шуңа күрә менә тырышыйк, бигрәк тә менә тырышыйк Рамазан аенда булганда да, онытыйк менә бу дөньяның хәбәрләрен, анда нәрсә бара, җыентыгы теләсә инде имансызларның хәбәрләрен укырга, тырышыйк күбрәк менә Куръан укырга. Куръан укып алдың икән, зикр әйтеп ятыйк. Зикр әйтеп айда алдың икән, йоклауың хәерлерәк. Шем теләсә нинди анда имансызлар теге язган файдасыз хәбәрләр укыганча караганда. Беренчедән, әле ул ялган. Гомуми халыкка алар хаклыкны әйтми. Алар һәр вакытта да яшерә. Безгә килгәне ялган, 99% ялган. 1% әзрәк кенә дөрестлек була. Ни өчен? Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Хуҗурат сүрәсендә нәрсә ди? فَإِذَا جَاءَ فَاسِقٌ بِنَبَإٍ فَتَبَيَّنُوا ди. Әгәр дә берәр фасик, нечистый, грешник, берәр хәбәр белән килде икән ди, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шандыймы? Юк, шандыймы. Укы димә? Юк, укыда димә. Сез ди шушы хәбәр белән гамәл кылганчы, сөйләгәнче ди. Нәрсә ди? Башта белегез ди, хакыйкатьтә дә шулай булдымы икән ди. Шулай эшләмәсәгез ди, дөньяда фәсад, фитнә таралачак ди. Менә алар сөйли, теләсә нәрсә шулай бит. Без белә алабызмы аны хаклыкта? Юк, белә алмыйбыз. Белмибез икәнчә калдырыйк. Беләлгән әйберне өйрәник. Аллаһның аятларын өйрәник, Пәйгамбер хадисларын өйрәник. Чынлыкта тормышта кирәк менә булган тәҗрибәле кәсепчеләр, тәҗрибәле һөнәрчеләр бар икән. Шулардан сорыйк, моны ничек эшләп була, тегене менә Рамазан аенда булса да калдырыйк. Менә ул безгә кирәкмәгән хәбәрләр укудан, безгә кирәкмәгән анда төрле мәкаләләр укудан тырышыйк. Менә Рамазан аенда, шундый мөбарәк айда да шушы иң хәерле сүзләрне укырга. Монда савап та бар, күңел тынычлыгы да бар. Үзебезне дә рухи яктан тәрбияле усулы да бар. Һәм менә шушында укыган аятлар, ишеткән хадисләрне аңлап истә калдырырга тырышыйк. Ни өчен? Менә кайткач якыннарыбызга сөйләргә, аңлатырга. Чөнки нәрсә дип алдык менә бүген? Дәгъват кылу һәр мусульманның бурычы булып тора. Менә бу хаҗга килү, гомрага килүнең дә бер максаты
иң беренче максат гыйбадат кылу булса, икенчесе гыйлем алу. Чөнки әлхәмдулилlah, монда күпме шейхлар, монда күпме галимнәр, шулай бит, монда күпме шәкертләр. Без алардан сорый алабыз, бу мәсьәләне аңлат, дигене аңлат. Менә бу аят турында сөйләле, бу хадис турында сөйләле, бу мәсьәләне ачыклале дип без аны өйрәндек икән, белдек икән, төшендек икән. Әлхәмдулилlah, кайтып без аны якыннарыбызга сөйли алабыз. Менә шушы форсатны чыкындырмый. Теләсә инде бу шәйбер укып торганчы динебезгә һәм дөньябызга файда бирә торган әйберләрне өйрән. Кайбер кеше әйтер, ну, гел дөнья, гел дин булмый бит, гел аят хадис булмый бит инде, шундыйлар да бар. Ну, ярар син, әгәр дә шундый икән, әле иманың шундый дәрәҗәгә үсмәгән икән, син хотя бы дөньяда кирәк булган мәсьәләне өйрән. Кәсебең буенча, һөнәрең буенча сораш, белеш. Әмма бу бит телефоннан теләсә нәрсә укып утыру, бит син кесәңдә акчаңны да арттырмый, ул синең һөнәреңнән, синең кәсебеңнән гыйлемеңне арттырмый синең кәсебең буенча. Әйе, кәсебең, һөнәрең буенча әзрәк укысаң, гыйлем арттырсаң, әлхәмдулилlah. Әмма менә бүгенге көндә без кайберләр шөгыльләнгән әйберләр укыган, ул файдасыз, бер нәрсәгә кирәкми торган әйберләр. Шушында булган вакытның кадерен белик. Менә шушы бурычны аңлап, монда алган аят хадисләрне калганнарга да ирештерергә Алла Субхану ва Тааля хикмәт бирсен ие. Безгә яхшы итеп, матур итеп сөйләргә вагаз осталыклары бирсен ие. Туганнарыбызга да, дусларыбызга да, кардәшләребезгә дә, күршеләребезгә дә шушы хәерлелекне ирештерсәң идек, ла юмин ахадукум хатта юхиббу ли ахихи ма юхиббу ли нафсихи, диде Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям. Менә без шушы нурны, шушы хәерлелекне үзебезгә яраткан кебек, кардәшләребезгә дә яратсак ие. Ничек менә хадистә әйтте бит, үзеңә теләгәнеңне кардәшеңә теләгәнчә кадәр син камил иманлы булмассың диде. Менә шушы бәхетне, шушы иманның шатлыгын, шушы иманның ләззәтен, шушы изге игелекле гамәлләр кылып яшәүнең тәмен калганнарга да иштерик. Калганнарга да аңлатыйк. Чөнки бу безнең бурычыбыз. Һәм Рамазан ае бик зур форсат. Туганнарыбыз менә ифтар мәҗлесләре кыла бит, инде шулай бит тора. Без әлхәмдулилlah монда булсак та без шушы вагазларны җибәр алабыз. Без аларга ниндидер китап бир алабыз. Без аларга ниндидер берәр видео дәрескә дик берәр ссылка җибәр алабыз. Яки матур мөлаим сүзләр белән генә әйтеп куя алабыз. Менә шуны эшләсәң хәерле була, бәхеткә ирешерсең дип. Әлхәмдулилlah, бүгенге көндә дәгъват ысуллары бик күп. Бик күп, әлхәмдулилlah. Бигрәк тә менә шушы WhatsApp, Telegramнар булып төрле аудиозапислар җибәрә алабыз, китаплар алып бирә алабыз. Әлхәмдулилlah, бик күп. Шуңа күрә үзебез сөйләп бездән кабул итмиләр икән, җибәрик менә шушы аудиозапис, бәлки аны кабул итер. Безне кабул итми икән, бүтән хәзрәткә әйтик, ул сөйләп карасын. Әмма эгоист булмыйк, үзебез турында гына кайгырмыйк, шушы бәхетне ирештерик. Алла Субхану ва Тааля, алейкумассалам, Алла Субхану ва Тааля безгә менә шуларны аңларга тауфик хидаят бирсен иде. Һәм динебездә хакыйкый төшенү, аңлау бирсен иде. Менә әлхәмдулилlah, кешенең шушы иманга тартылу бар икән, дине турында өйрәнәсе килә икән, дингә тартылу бар икән, белик, бу кешегә Алла Субхану ва Тааля хәерлелек тели. Мән юридиллаһ бихи хайран юфаққиху фид-дин. Кемгә Аллаһ Тааля хәерлелек тели, ул аңа дингә аңлау бирә. Диндә аңлау булсын өчен шушы гыйлем кирәк. Гыйлемгә тартылу бар икән, димәк Аллаһ Тааля сиңа хәерлелек тели. Гыйлем турында тыңлыйсың икән, гыйлем турында укыйсың икән, тартылу бар икән, моның кадерен белик. Димәк Аллаһ Субхану ва Тааля сиңа хәерлелек тели. Күршең бит менә, яки берәр туганың диннән ерак булган кеше, ул бит вагазда тыңлый алмый, кайбер бар шундый, сүндереп куйды, тыңлый алмыйм ди. Китапларда укый алмый шушы иман турында, изге гамәлләр турында кабул итмим ди. Бу бик куркыныч хәл. Бик куркыныч. Әгәр дә сиңа шушы юлны ачкан икән, димәк сиңа Аллаһта хәерлелек тели теге кешегә караганда. Син чөнки аңа тартылу бар. Менә моның кадерен белик. Менә ничә, йөзләгән, меңләгән кешедән Аллаһ Тааля сайлап алды, шушы иман белән бүләкләде. Шушы намаз ләззәтен татырга Аллаһ Тааля бирде. Моның кадерен белик. Һәм калганнарга да тырышып өйрәтергә.
Subhanakallah bihamdik va ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.